Siz yığınlıqlar шығарылышын qorıysiz. Studiyada Alina Valiyeva, esenmisiz? Cemaat to'qlanuvi xizmatkorlari koronavirusdan ko'plab прививка yasata boshladılar. Vaksinasiya ish o'rinlarida uzdi. Shiratlar uzun bilgichga yozilib bo'lmay, QR kodlarni amalga kiritgandan so'ng ko'p funksiyali o'zak tog'in nindi qiyinliqlar bilan uchrashdi. Hozir imperator tuxumi yemenim Sholoda ham respublikaning tog'in 8 shaharida o'sashak 30 maktab o'quvchilari butun Rossiya aksiyasiga qo'shildi. Sholoda jamoat to'qlanuvi xizmatkorlarini vaksinatsiyalау boshlandi. Shifoxonalarda shirat turmasi uchun tabiblar kafega bora ham turdan turum ish o'rinlarida vaksina yasaylar. Iskarda buzavuz 11 oktyabrdan boshlab Tataristonliklar COVID-19 ga qarshi прививкадан boshqa restoran ham kafelarga yuri olmay. 3 дня алкоголь, в бане нельзя, в душе споласкиваться можно. Жамағат тоқлануы қызметкерлері үзлері де COVID-19-ға қаршы вакцинация ясау барыннан да илік оларның қорқынышсызлығы үшін деп білдіре. Оларға күн сайын кішілер білен оралашырға туры келен шифаханеге барыға вақыт юк. Шуңа көре іш ұрында вакцинация ясау бик оңайлы дей олар. Бүгін шахарының бір ресторанында ғана коронавирус инфекциясынан 100-ден артық кіші прививка ясатты. На работе это очень удобно, когда не нужно стоять в какой-то очереди. Здесь есть условия, что можно где-то посидеть. В поликлинике там все-таки какая-то давка, там какое-то неуважение есть, потому что в связи с этим уже как-то обостряется у людей. Шеклеу шараларын кайткайландыруны бірінші күннен үк сезділер дей рестораторлары бүтін үміт вакцинацияға дилер олар. Бар тек шул очрактагына кафе залары барысы өчендә ачык булачак. Гостей стало меньше. Мы связываем это с тем, что не у всех еще есть пока QR-кода, потому что очень строгое ограничение идет только по QR-кодам. Гостей мы также пускаем только по QR-кодам. Почти на 50% стало меньше гостей. Это очень для нас печально, но мы не расстраиваемся. Мы надеемся, что сейчас все жители республики Татарстан все-таки приобретут эти QR-кода, сделают прививки точно так же, как и мы. Кто-то уже вакцинирован, то есть есть QR-код, спокойно нам показывают, мы ознакомливаемся, смотрим, все ли на самом деле у них есть прививка. Вот, ну и как бы уж есть гости, кто еще не привиты, мы им объясняем ситуацию, все спокойно реагируют, как бы также доставочки, самовывозы тоже никто у нас не отменял. Элекеге эш режимына кайту үшін рестораторлар хәтта үз биналарын вакцинациялауның мобиль пунктлары сыйфатында тәкъдим итәргә дә әзер. Шул рәвешле шәһәр шифаханәләрендә чиратларны киметергә мөмкин булачак. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Теманы дәвам итеп статистикаға күз салыйк. Соңғы тәуліктен Татарстанда яшәүче 103 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шалуда узган тәулектән коронавирусын тагын 24 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 14 октябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгын 28239 очрагы билгеле. Аларның 23882-се терелгән, 39-ы узган тәулектә. Татарстанда тулы локдаун керталалар иде. Бу хактан Татарстан президенты матбугат хезмәте җитәкчесе Лилия Галимова хәбәр итте. Ул билгеләп үткәнчә, мондый вариант оператив штаб утырышында каралган. Исегезгә төшерәбез, хәзер сәүдә һәм күңел ачу үзәкләренә күптән түгел генә чирләгән һәм вакцинация ясаган татарстанлылар гына йөри ала. Лилия Гатина теманы дәвам итә. Сәүдә үзәкләрендә хәзер тыныч, бина эчендә күпчелек кибет хезмәткәрләре һәм администрация вәкилләре, эшмәкәрләр югалтулар кичерә, арендага түләргә кирәк, ә сәүдә юк диярлек. Пока, да, за 3 часа ни одной примерки, ни одной продажи. Вот, никого нет в торговом центре. Ходит только администрация, мы, персонал, ну и пару человек. Ну, недовольны мы, недовольны, конечно. Людей нет, торговый центр не пускают без QR-кода. Шолы эшкуарлары күп санлы сораулар белән шәһәрнең сәүдә сәнәгать палатасына мөрәҗәгать итә. Оешма җитәкчесе сүзләренә караганда, QR-кодларны кертү әле яхшырак. Тулы локдаун кертелсә, бизнеска тагы да зур зыян килер иде. А не ограничивать нельзя. Рост заболеваемости и низкое количество привившихся, естественно, только способствует распространению этой страшной болезни. Поэтому мы консультируем, отвечаем на вопросы во всех наших ресурсах информационных. С пониманием надо относиться. Жизнь все-таки дороже. Эшмәкәрләр катгый чикләүләр озак дәвам итмәс дип өметләнә, әмма сәүдә сәнәгать палатасында билгеләп үтелгәнчә, барысы да шәһәрдәшләренең тизрәк вакцина ясатуыннан тора. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Айдар Мусин, яңалыклар.
Uzun şiratlары білгішкем yazылып булмай, шундай зор белән безнең редакциягам шәһәрдәшләр шалтыратты. QR кодларны гамәлгә керткәннән соң күбесе функцияле үзәкләргә мөрәҗәгать иткән. Шәхесеңне расларга яисәм хисап язмасына керү мөмкинлеген булдырырга кирәк. Шунлыктан узын ширатлар хасил булган. Теманы хәбәрчебез Лилия Хабибҗанова дәвам итә. Владимир Комышев күптән түгел прививка ясаткан. Хәзер QR-код кирәк. Вакцина ясатканнан соң ул туп-туры Россия Федерациясының дәүләт хезмәтенә җибәрелә. Шәһәрдәшебез күп функцияле үзәккә үз шәхесен расларга килгән. Да просто решил больше услуг получать и все. Ждать пришлось, наверное, минут 20. Ну, здесь нормальная. Иҗат төркеме килгәндә үзәктә ширатлар беткән иде инде. Белгечләр әйтүенчә, ажиотаж иртәнге якта һәм аеруча сишәмбе күзәтелгән. Бер көн эчендә алар 400-гә якын кеше кабул иткәннәр. QR-кодларны керткәннән бирле иң популяр хезмәтләрнең берсе үз шәхесеңне раслау яисә хисап язмасына керү мөмкинлеген алу. На данную услугу в ГБУ МФЦ можно записаться через сайт Госуслуги Республики Татарстан, также позвонив по горячей линии МФЦ, либо подойти по живой очереди непосредственно в офис МФЦ. В случае, если человек подходит в МФЦ по живой очереди, естественно, его примут, никто не откажет, мы обязательно поможем всем. Также подтвердить личность на госуслугах Российской Федерации можно через онлайн-банк, либо обратившись в пенсионный фонд. Күп функцияле үзәктә белгечләр универсаль. Киләчәктә ажиотаж булырга тиеш түгел дип белдерә алар. Биредә заманча телефоннары булмаган шәһәрдәшләр өчен махсус компьютерлар урнаштырылган. Алар аша теләгән һәркем дәүләт хезмәте сайтына керә ала. Лилия Хабибҗанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Чаллыда Петр I чорындагы чикләүкләрдән үстерелгән имән үсентеләрен утырттылар. Шәһәргә Санкт-Петербургтан китерелгән 2 агач үсентесе кайтарылды. Акция республиканың 9 шәһәрендә уза. Стандартный чернозем лежит, он нормальный, но уже немножко из него питательные вещества забрала трава. А мы добавили свежий торф и свежую землю. 30-нчы мәктәп укучылары хәзер агачларны ничек дөрес утыртырга кирәклеген беләләр. Яңа җир, торф, су һәм ашлама кирәк. Имән чикләүкләрен Санкт-Петербургта Рус музее хезмәткәрләре җыйган. Чаллыга нибары 2 үсенте алып кайттылар. Аларның һәр кайсысының сертификаты бар. Алар 363 яшьлек имән орлыгыннан үстерелгән. Я очень рада, что именно наша школа приняла участие в этой акции. Я узнала много интересного, например, как сажать деревья, как правильно выкапывать ту же ямку, какие удобрения использовать и как за ним ухаживать. Посаженный саженец, теперь это наше достояние нашей школы, будет нашей гордостью. Конечно же, будем ухаживать за ним и передавать эту честь следующим классам нашим. Хәзер император токымы имәне Чаллыда һәм республиканың тагын 8 шәһәрендә үсәчәк. 30-нчы мәктәптән тыш табигать дуслары берлеге иҗтимагый оешмасы активистлары үсентене Адымнар пленуар комплексы территориясендә да утырттылар. А ухаживать за ним не так уж сложно, просто посадить в более-менее питательную среду, то есть можно подготовить лунку питательную среду, поливать и подкармливать немножко. Бөек Петр бөтен Россия имәнлеге программасы 2019 елда старт алды. Имән чикләүкләре җәйге бакчадагы савытларда 3 елга якын үсә. Бу ачык грунтка утырту өчен җитәрлек һәм кулай вакыт санала. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Мин сезнең исегезгә төшерәм, Россиядә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Прививканы ясатып кына без үзебезне һәм якыннарыбызны саклап, коронавирустан туктата алачакбыз. Прививкам ясатырга ашыгыз. Бүгінгі шулар иде. Мин Алина Валиева. Сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. С 18 по 23 октября свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. Улица УТЦ Грин. Остановка Глобус. Качественная диагностика и эффективное лечение аденомы, простатита, эректильной дисфункции. Высококвалифицированные урологи. Клиника Урамед. Звоните 49 22 10. Чай JT. Необыкновенный черный чай с высокогорных районов солнечного острова Цейлон. В магазинах вашего города.